Олдағы матур сәлемебез Тольятти шәһәренә ұша. Бүген өзенең матур 2 бишлеле юбилейын милләттәшебез Фәридә Абдул кызы Бикаева каршылый. Аны матур тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Исхак Ибрагимович, кызлары Венера, Эльмира, кияүләре Радик, Шамил, оныклары Айрат, Алмаз һәм Булат котлыйлар. Кадерле хатыным, бүген күркәм юбилейыңда, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Хәтерлим яшь чагымны, шашып яраткан мәлне, бүген дә шул ук хисләрем чорнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Котлы булсын туган көнең, бергә яшик алда да. Сырык тигез гомерләрен күп бит диләр Аллада. Кадерле әниебез һәм сөекле әбекаебыз. Сине олы бәйрәмең, 55 яшьлек юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз. Менә инде кабат туган көнең җитте. Син әле яшь, әмма инде байтак тәҗрибә туплаган хатын. Рәхмәт сиңа әниебез, әбекәебез. Төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарыңны саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып узак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилейыңда изге матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Фәридә Абдуловна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилейыгыз котлы булсын. Туган үскән өйгә, балаларың бергә, ашкынабыз синең яныңа. Ерак юлны күзләп, үз алдыңа сүзләп, көтәсеңдер капка төбендә. Ашар ашларын ашамый, безне көткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәем, сабыр иткән әнкәем. Әнкәй бүген балкый, җирдән икән атлый, берчә көлә, берчә елмая. Тавыкларын суйган, бәлешләрен куйган, туган көне бүген әнкәемнең. Инде бүләкләр бирсәкә, зурдан кабул итәсен. Күп шатлыклар алып килсен, туган көнең иртәсе, туган көнең иртәсе. Инде бүләкләр бирсәкә, зурдан кабул итәсен. Күп шатлыклар алып килсен, туган көнең иртәсе, туган көнең иртәсе. Яшә әнкәй җирдә, безнең белән бергә, син булганда күңел җыр моңлы. Иртән иртүк торып, табыннарны корып, уят безне әнкәй иркәләп. Ашар ашларын ашамый,
ашарбыз дип сабыр иткән әнкәем, сабыр иткән әнкәем. Ашар ашларын ашамый, безне көткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәем, сабыр иткән әнкәем. Ашар ашларын ашамый, безне көткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәем, сабыр иткән әнкәем. Бергә кайткач ашарбыз дип сабыр иткән әнкәем, сабыр иткән әнкәем. Сабыр иткән әнкәем. Фәридә Абдул кызы Бикаева хөрмәтенә тагын бер котлау хаты килде. Бу юлы Югары Терешко авылыннан кыдасы Рафаил Сабирович, кыдагысы Наиля Сабировна, кыдачасы Гөлнара Рафаиловна, тормыш иптәше Ришат Фатихович, балалары Гөлназ һәм Риналь котлыйлар. Тормышта борчу шартлыкларны уртаклашып, яшәрлек, көчле рухлы, нинди генә хәлләрдә дә өмет кояшын сүндерми яши белүче, һәр вакыт таяныч булырдай кайгыртучан дустыбыз, якын туганыбыз шикелле кадерле булган кодагыебыз. Сине бүгенге бәйрәмең белән котлап, исәнлек, саулык, бәхетле озын гомер, балаларыңның, оныкларыңның игелекләрен күреп, тормыш иптәшең белән тигезлектә, озын узап, пар канатлар булып, тигез гомер итүегезне телибез. Янәшә бездә җил яңгырдан саклап яшәүче, синдәй якыныбыз булганга язмышка мең рәхмәтлебез. Шатлыклы көннәрең күп, гаиләң имин булсын. Шушы узган еллар, үткән юллар эчендә сез үзегезне бар яктан да үрнәк алырлык кеше икәнлегегезне расладыгыз. Нинди генә хәлләрдә дә сабыр кала, аек акыл белән эш итә, сүзегездә тора белүегез, принципиальлегегез сезне бүгенге ирешелгәннәргә китерде. Ә ирешелгәннәр бихисап. Үрнәк гаилә учагы саклаучы тугрылыклы хатын, акыллы әни, таянырлык тормыш юлдашы, михрибанлы туган һәм һәр кешенең сыры сыя торган бик күпләр тарафыннан хөрмәтләнгән шәхес. Инде ирешелгәннәрдән үзегез дә игелек күрегез. Юбилеегыз котлы булсын. Котларга килдек бүген без кодагый бәйрәмнәре. Алып килдек анарга дип теләкләр бәйләмнәре. Ниләр салдык эшләренә? Әлбәттә бәхет, саулык, бер кайчан да күз яшьләрен сөртмәсен дидек. Яулык, шатлыклар күмсен бүген дә, алдагы көннәрдә дә. Сездәй көчле мәхәббәт юк күргәнем кемнәрдә дә. Котлы булсын туган көннәр. Әйдә котлап китиек. Матур картлык көннәренә ябыр Аллам, җитиек. Хөрмәтле Фәридә Абдуловна, матур юбилеегыз белән котлап, Югары Терешко авылыннан күчтәнәч итеп җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.